Benim de Татарстан'dan jurnalistler indi. Мен списокны карадым энди 4-й ул Асметем киле. 1-жылда болгон Мордовский князь Бургас. Бул жерлерде Мордова отурган була. Киногород береме бары. Вот. Но экинчи биздин татар Сара Агач. Чөнки ул майоры дөресрәк булыр безнең татарның сүзендә төрки сүз Сара Агач. Мин үзем күзен карап бардым Сирашта менә тиякларында сап-сары була. Уважительное отношение к вере и к традициям. Это уважительное отношение внутри семьи. То есть вот эта культура, которую веками сохраняет. Я с сожалением отмечаю, я не смогу сказать про себя так. И я учусь, всю жизнь учусь, как делать то, что делают мусульмане в своих семьях. Уважение к старшему, уважение к традициям, к культуре, уважение к религии. Мое самое доброе отношение и мое тепло вам. Сергач бойынша саяхат кылабыз. Сергачның өзінің татар радиосы бар. Яйся анда автомобиль ремонтлый, пятерка белән бер сумма без эшли алмыйбыз. Вот аның чеге түгел, кыш көне 10 тапкыр чыга реклама, җәй көне реклама күбәйгәннән 5 тапкыр. Сергач районы Кучкай пожары ауылында мәдәният йорты. Нинди матур гына авыл. Хәзер күрсәтәм. Без монда татар конгрессы белән бергәләп килдек. Журналистлар килде. Сергач татарларның тормышы белән танышып йөрибез. Менә безнең операторбыз. Ассаламу алейкум. Менә нинди матур картиналар. Менә мәдәният йорты каршында күргәзмәләр эшләп килә. Бу авылда торучы кул осталары үз куллары белән эшләгән әйберләр, силгеләр. Assalamu alaikum. Onun ritualları dünya kadar. Mine bu soldat kazatı yudaları diyende mine biz size soldat kazatı yudası yüzkeriniz diye cümleni eydalar yüzkerimsizdir. Sizde yok kimler uzakkan vakitte. Mine bu sentyabrga beyle, fevralga beyle de beyti yine birinci hafta 22. yıl olanlara beyle kimler kadar uzatırga durup kilgendir. Lakin soldat kazatkan vakitten da tullu bir ritual, kulemli rituallar başkanlar. Ondan sonra ondan gele kimlerde kaysıda bir ikidir kimlerimiz ikmek kaptıralardan iş başına koyarlar. Elimde nizler müşevlerinde işgal başına, iş başına da akşa sonular var mı? Kazan tatarlarında pulunu kaburga, manalarda kaburuna matışağa yapıştırıp koyarlar. İsenmisiz kızlar. İsenmisiz. Әйтсәгез иде монда бүген нәрсә була? Бүгін біздің мынамында Кочық Пажар ауылында 6-ші тапқыр инде үлкен хатын қызларының жиыны, Аллаға шүкір. Бұл шуша ауылда уздырабыз не үшін бірінші жиыныбызны уздырған шақта бик актив қосылып кеткендер именно Найля ханым, ол біздің районара куратор Аққалфақ
оешмасының һәм инде бу авылда безнең бар иде мәрхүм Мусина Эльвира. Менә шул Эльвираның шушы йорт, менә шушы мәдәният йортының ул хезмәткәре иде. Кызганы шул вафат инде бит. Аның рухына багышлап без инде ел саен нәкъ шушында гына уздырырга тырышабыз. Хәзерге вакытта Дзержинский шәһәренә киләр алар юлда инде. Түбән Новгородка килдек бер делегация һәм 4 районның 12 районда компакт дешик татар өйдөштө 34 татар авылы. Бул шул татар авылларының активы биздин биредечилиги. Сез мында хатын-кыз проблемаларын хәл итәсез. Хатын-кыз проблемаларында. Һәр вакыт казан конаклары белән. Хатын-кыз проблемалары дигән ул бит киңрәк бит инде. Шул милләт йөзебезне сакларга, мәдәниятебезне күтәрергә, телебезне сакларга. Авылда гомумән Сиргач якларында шундый матур йортлар төзелә. Менә йортның түбәсен генә карагыз әле. Сыерчык оясы шикелле шундый матур. Бездә аны балкон дибез. Балкон. Һәм шундый бер төрле украшение. Ул электән килгәнме? Электән килгән. Яңа йортларда юк инде, күрәсез, яңа йортлар юк. Эскеләрдә бар. Сезнең авылда балтасталары байтакмы? Нәрсә белән шөгыльләнәләр? Ни эшләр башкаралар? Безнең көчкө пожарда бик күп калмады инде. Бар иде менә шул балконнан әнә кайсы челтәрле наличникларны, челтәрләрне эшләүчеләр бар иде. Әле калмады инде. Әле юк инде. Менә хәзер күбрәк әйтәләр, менә без Чувашстан татарлары белән очрашып сөйләштек. Менә Түбән Новгород өлкәсендә байлыкның билгесе йортлар түгел, менә Мәскәүдән фатирлар алалар ди. Бу дөресме? Дөрес. Балалары өлкән классларда укыган чакта инде Мәскәүдән и хәзер бик күп Казаннан ала башладылар. Казанга балалар укый. Хәзер минем үземнең анагым Казанда укый, икенче курста уже. Шулаймы? Әле Мәскәүдән алалар. Балалар бакчасымы? Балалар бакчасы. Ничә бала анда йөри? 20 чамасы, наверное, точно там без шла 200. Татарча беләме балалар? Белә. Субханалла, беләләрме? Әлбәттә. Кызганычка мәктәбебез 8 ел инде ябык. Балалар тыныз булып. Хәзер бу Кушкай пожары авылында ничә кеше яши? Белмәсезме? Ничә хуҗалык? 500. Может, чуть-чуть на 15-20. Ну, мин үзем выборларда комиссияда, председатель комиссии 486 мыдыр кеше безнең списокта, ну, анда до 18 лет кермиләр әлдә. Нижгар өлкәсендә тарихны онытмыйлар. Менә мәдәният сарае каршында безнең яраткан Ильичебезнең һәйкәле басып тора. Кызлар, менә Сиргач якларында сөйләм теле шуның хәле матур. Менә сез әдәби телдә сөйләшәсез. Минем ишетәсем килә менә сезгә генә хас булган диалектны. Әйдәгез, мишәрчә сөйләшәбез. Адагыз сөйлә. Атыгыз кем? Мин Шамилә булам. Шамилә? Алсу. Сез кайда эшлисез, кайда яшисез? Без Сапаҗай авылында яшибез. Анда торабыз. Балалар бакчасында хезмәт итәбез. Зур авылыбыз. Ничә кеше яшисездә? Бик күп. 2000 артыктыр инде. Сезгә кунаклар күп килә булыр? Киләләр. Безнең бит авыл халкы. Кайлардан килә? Казан ягы хәзер Мишәрчә сөйләшәбез. Бик күп артистлар киләләр, артистлар. Кемнәр килә артистлардан? Бүген последний лота безнең нигә кемнәр тагын без күп киләләр. Солянка диләр, Алина Панаева булган. Да. Без үзебез төшәлмәдек, мин якта идем, Яңавылда идем. Сез үзегез йырлыйсыз, бийсез? Башында Менә Сиргач мишәрләрендә шуның хәле тәмле итеп, матур итеп йырлыйлар. Берәр генә үзегезгә хас булган берәр йырны йырлап күрсәтегез әле. Ағылы киче тасмалардан ей ағылаят мыңнар, нинди маңысу әллә инде телсіз қалған гармоннар. Ей табылым қайдасың мың қайдасың ей турам, аулақ иле һәм гармонлы яшьлегемне сагына. Sabahı birgə birləşdirmə bütün bizə millətlərdə də var. Большое Рыбышкино авылына килеп җиттек.
Assalamu alaykum. Selam, mübarek olsun. Неше хәлләрегез? Allah'a şükür, elhamdülillah. Siz aradınız, sonuçta geldiniz. Шуның хәле матур мәчетегез. Sizimiz de matur. Bizimiz de matur. Şigay aramı kararga buldu. Әйтсәгез иде, менә әгәр дә вакытыгыз булса, менә бу мәчетнең тарихи әһәмияте турында. Selamun aleyküm. Sırada metem Akçalı yigitler sorar. Meçet bizden tüzelge atıldı 25 yıllık. April ayında tezip bitirdik. Ağustos'un 29'unda işler açıldı. Ha, bu яңа мәчет. Яңа мәчетте. Авылда, менә сезнең авылыгыз Большой Рыбушкин дип Зур, атала. Олы Ирбища. Татарча инде. Олы Ирбища. Бұрынғы исеме Олы Ирбища. Ничә хуҗалык сезнең авылда? Хуҗалык 1000 сene, 1200. 1200. Менә шу авылда бу мәчет ничәнче инде? 5-нче. 5-нче. Менә безгә юлга килгәндә бу мәчеткә килеп теләк телиләр дип шаярып кына әйткәннәрдер инде. Bu işte, biz bir karısımız kile, motorlarına, yaşlılarına, şurada kile, bizimler yaşlı gösterler. Менә шушындай матур тимер капкаларда менә билгеләр куелган. Бу нәрсәне аңлата? Куелган ул Садыков Абдулхамид Сәйит улы. Аның исемендәге мәчет бу. Әтисе ve туганнары тарафынан төзелгән. Менә нинди матур ак мәчет. Мәчет янында матур бакча, алмагачлар, шияләр, башка агачлар. Rayonlu müktesip, Krasnoyarsk rayonunda. Фактически будет частный мяч. Allah Rabbimizin emellerini müddetli kanının duyulur, fikir, bedel bilen, izgilik bilen, yaşlılık bilen, birbirlerine düşünmen edip, yerden edip, yaşargıya Allah Subhanahu ve Teala her birimizde de nasip kılsın. Bağların gelecek bunlarga Allah Rabbimiz tövfik. Bu şey bağlarımızın geleceklerinde sakların tövfikir ürünü Allah Rabbimiz her birimizde de nasip etti. İndigine derecede, indigine halde kişilik dünyası bulmasın. Ayeti kelimeler Allah Rabbimizin sizi Allah hikmetimiz her bir Allah Rabbimizin sizi temene kadar, masalına kadar anlatabiliriz. Anlıyoruz. Çünkü bu Allah Rabbimizin sizi engelliye kullanmak mesela verilgen kıyamete kadar her zamanlayın, her Ничек хәлләрегез? Elhamdülillah. Авылыгызда тормышлар ничек бара? Elhamdülillah бүгінгі günge şükür. Бүгінгі günge Allah'a şükür kılırıyor gerekli barına. Менә җомга намазларына күрәм авыл тутырып киләсез ир-егетләр. Elhamdülillah da. Cuma Bey sami bizning için sami bir varız. Во-вторых, sami zor bayram gibi bu. Tarih bilen öğrenciler köy bu ne hazretimiz de bizning abi babaylar bu yagından da yüzümüz yagından da biz avulның başından up kelgan nesillerden. Ничәнче елда бу авыл төзелгән, барлыкка килгән? No indi şolay tarih boyunca 1150'lerin bu yagında indi 1600'ga yakınrak. Başta bilmirler. Daha şolay yok, sol çamalarga var indi dokumentlarını taptılar. Ailen gittiği вообще bizning maktabda historik bo'lib ishdi. Шулаймы? Da, ol mana вообще aning bilan ko'p zanimatlar. Bizning avul başından çıkan nesillerden indi bizim bu yerlerde. Bizning necha qatiminde rukovoditellarimiz biraz sonra qo'yiladilar производство turunda. Avulda производство bo'lmagach, yoshlarga ish kerak. Ish bo'lsa ol nisbasında endi o'zi ishlaydi. Ish bo'lmaganlikdan bardosh harakati. Hozir bizning men direktor ishlaganda bir yilni elde direktor ishlagancha bayonroq ishlaydi. Maktabdan chiqdi 100 malay. 100 bin. Kızlar bilsek artıqroq bo'lgandi. Otalar bardan armiya ortib, barda shaharda Moskvaga ketadi. Biznikilar asosan Moskvaga. Yani endi dres mana o'zlari yerlar ola boshladilar, nelar oshladilar. Bilsek, orada o'z barayında fermer kökler. Yoshlar tatarcha biladimi? Bilalar tatarcha. Tatarcha bilalar. No tatarchani bizda necha aytgan. Bizda
bitmene bir formalnestlar ki formalnest şunday çaralar ötkərgən vaqtda var da әйбәт kebek görünüyor. Әкенderек тормышта алып бара керәк. Әкенderек тормышта. Әкенderекте алар Алай бегин сикенгә шикер алды. Ну барыбер шуның белән шөгыльләнергә кирәк һәр даими рәвештә һәр кемне кирәк аны. Гаиләдә дә, мәктәпләрдә безнең бит ул бардайлык алды урысча әйткәндә общественный белән йөри. Сәясәт ул политикасы да булырга тиеш. Аны яклаучы татар телен яклаучы дәрәҗәле менә руководительләрдә менә ниләрдә кирәк, депутатларыбыз да ул барыбыз да ул Kaçan niye gene kalayın da общественный gene. Anın bilen gene itu alıp bar bulmaz. Biz barabız balalar şehirge gider halar indiğinde utalım. Yok anda setkine oldu. Oldu fakat yok. Давай devam edelim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب برحمتك يا أرحم الراحمين. Beşikten çıkıp gittik. Beşikten çıkıp yandı.